Biz maqtana alabız. Bizim Әлфиябыз бар иде, bizim İlhamımız бар иде. Күп кенә җырчылар Илһам Шакировны әти урынына күрсәк, Әлфия Абзаловны әни дип йөртәйдек диләр. Алар иҗаты татар җыр сәнгатенең бай хәзинәсе. Шул хәтле күп мирас калдырганнар, аны сүз белән әйтеп бетереп булмаган бит. Ул аларның җырлары, аларның репертуары шул хәтле көчле әхлак белән тәрбия бирә ул безгә яме. Шул хәтле без шуның белән бәхетле татар халкы. Нәкъ 5 ел элек милләтебез илһамы бакый дөньяга күчте. Гаять зур диапазонлы тавышка, баритон тембрына һәм бай репертуарга ия булган шәхес. Ярты гасырдан артык гомерен татар җырына багышлый ул. Идел буе каеннары, Кара урман, Китмә сандугач, халык йөрәгенә үтеп кергән әсәрләрнең кайберләре генә. Бергә йөргән, бергә уйнаган, бергә җырлаган вакытлар. Һәм шуның өчен менә хәзер дә күз яшьләрем килә. İlham abi инде ул. Аны бер кеше белән дә алыштырып булмый. 15 гыйнварда татар моңын дөнья дәрәҗәсендә таныткан күренекле шәхес Әлфия Абзалованың туына 91 ел булды. Үзенә генә хас әһәңле, кабатланмас тавышын күпләр сагынып искә ала. Күпләргә легендар шәхесләр белән бер сәхнәдә чыгыш ясау бәхете дә елмайган. Алар белән эшләгән вакытларым минем тормышымдагы, гомумән иҗаттагы минем иң бәхетле вакыт иде, дәвр иде. Мин аларны искә алам, сагынам. Менә язмаларны тыңлыйбыз. Әлбәттә, Әлфия Павла минем картаямын дисәң йөрәк, ул безнең визит карточкасы дип атала. Шулай бит. Картаямын дисәң йөрәк. Без филармониядә эшләгән вакытта Әлфия белән Илһам абый белән аралашырга, бер концертларда катнашып эшләргә туры килде. Әле Илһам абыйның да Әлфия апаның да менә бик күп кенә кичәләрендә сценарийлар язып, Зөлфия белән алып табарга насыйп булды, Аллага шөкер. Без бәхетле кеше. Аларның җырлары бүген дә яңгырый, димәк, иҗатлары онытылмый, мәңге халык күңелендә. Аларның әсәрләрен сәхнәдән алып җырлыйлар. Бу аларның хезмәтләре яши дигән сүз. Яшьләр алардан өйрәнәләр. Чөнки чын татарча аһәң, чын татар шигърияте. Алия Сабирова, Ләйсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы.